Сағына қашып біткен инде ұйқығыз. Қазан қойны, қазан шулпасында біз қойныбыз үрі шекілі. Бір қарасаң ғайрат шегерлік ол, бір қарасаң мотор сүйкімлі. Күннер шулай бір-бір артлы ұзар елларда. Бір вақыт yok тоқтап елмайырға, бір минут yok тоқтап еларға. Бір қарасаң дүния кел пішмақлы, бір қарасаң дүния түгерек. Жанға тие хүссіп, нохақ, ғайбәт, әшуғайда дуслар көбірек. Бір шу сағышларына жеңіп яшим, шул дусларым берген күш білен. Жан юана қойшақ сүйю білен, жан юана қойшақ эш білен. Эш дейсіз ме? Эшім бик жауаплы. Сағыш болса, ижат көрілеп бара. Сағыш бар, шуңа түшіндім. Бик көптеннен, мені ұзатқанда, Фатихағыз білен бір рәттен, әткей, әнкей, сездір мешегіне бір мұң көшкен сіздің жүректен. Юлышында менің ақ шәулемні көз яшьләр аша көргәнсіз, көштәнешләр түрем деген болып, сіз бит миңа сағыш түргәнсіз. Шул сағышым белән яшәдем мин, шул сағышым белән яшим мин, шул сағышым минекел яшь тота, сон исәбен белмим яшемнең. Хаман әлі поезд көтәм кебек Агыйделнең урман ярында, әткәй-әнкәй бирге ярда калган, мин арга ярга ябышкан. Агыйдел дә әй тарайып калган, ике ярда торган сагыштан. Күз яшьләрем белән языйм әле сезгә дигән шушы хатымны. Нәрсә соң ул минем өчен Казан? Ватанмы ул, әллә хатаммы? Әткәй-әнкәй, Казан минем өчен хәзер барсы да. Тик белегез, жаным сезнең янда, тәнем җисемем монда торса да. Урамнарда тонып сөйләшәләр, хәзер халкым өчен яшим мин. Сезнең белән сирәк күрешсәм дә, милләт өчен кирәк кеше мин. Милләт язмышына дучар булдым, читтә йөреп гомер ителгән. Күңелемнең иң нәзберек җире, туган авыл туры кителгән. Күргәнем бар, оста тимерчеләр утка куеп бөгә тимерне. Тик белегез, ничек яшәсәм дә, сезнең өчен яшим гомерне. Булай әйтсәм ни әйтерләр диеп, һаман сезне юксынам. Бераз гына шелтәләрсез кебек, артык ялгышым да юксыман. Шулай да күбрәк мактарсыз күк. Мин бит мактаганны яратам. Гомер буе гел мактанып яшим. Әрнәсә дә йөрәк ярадан. Зарланмаска өйрәттегез мине. Эшкә өйрәттегез кулымны. Дусларыма бәйрәм ясый беләм. Кеше белә әткәй улымны. Гомерем кайный дөнья учагында. Шактый әле янар утына. Жанга бер ут төшкән. Әллә сагыш, әллә инде өмет утымы? Өмет кенә булса ярар иде. Борчулардан шактый туелган. Ярар әткәй, туктыйм шунда, күктә әнә моңсу ай тулган. Кайтам әле. Авыл көлкәйләре каршы алыр колак тырпайтып. Жаным һаман сезнең янда яши. Жанны алып киләм бер кайтып. Кайтам әле. Юлым уң булсынга, иң изге бер дуга кылыгыз. Күңел тынычлыгы телим сезгә. Сәлам белән сезнең